Дәвам итәбез. Ан Әби Хурайрата, кала кала Расулуллахи саллаллаху алейхи ва саллям, ма минкум мин ахадин илля лаху манзилан. Абу Хурайра хәбәр итә, Аллаһның илчесе саллаллаху алейхи ва саллям әйткән, сезнең барыгызның дагын ди, сезнең барыгызның дагын ике йорты бар. Бу ахирәттә ике йорты бар. Мәнзилун фил җәннә ва мәнзилун финнар. Бер йорты кешегә, һәрбер адәм баласының бер йорты әзерләнеп куелган кайда? Җәннәттә бер йорты утта әзерләнеп куйган. Ягъни җәһәннәмдә дәген, җәннәттә дәген аның берәр йорты бар. Вараса ахлул җәннәти мәнзиләху. А, фәизә мата фадахаля нар вараса ахлул җәннәти мәнзиләху. Әгәр кеше үлеп, Җәһәннәм, җәһәннәмгә эләгә икән, җәһәннәмгә эләгә икән, мәсәлән, Аллаһка ышанмаучы, ышанмаучы, аның бит э, җәннәттә йорты әзерләнеп куелган, кая китә бу йорт? Кая китә бу йорт? Бу йорт, ягъни җәһәннәмгә эләккән кешенең җәннәттәге йорты җәннәт әһелләренә мирас булып кала. Җәннәт әһелләренә мирас булып кала. Хәзер аңлатам. Фәзәлика каулуху тәгалә. Шуңа күрә Аллаһ субхана тәгалә әйтте: Улаика хумул варисун. Менә алар инде чын мирас алучылар. Менә инде алар инде чын мирас алучылар. Кем турында сүз бара монда? Кемнәр алар чын мирас алучылар? Кемнәр? А? Кемнәр? Җәннәт әһелләре. Җәннәт әһелләре. Бүген без, субханаллаһ, кай вакытта карап боегабыз шушы кешеләрнең Аллаһка ышанмаучыларның шушы дөнья артыннан кууларын, кешеләрне алдалап, кешеләрне үтереп, анда зур-зур диварлар салып, машиналар алып, шушы дөнья белән ләззәтләнүләрен карап без боегабыз, мөселманнар. Чынлыкта аларның шушы дөньяда җыйган нәрсәләреннән бер нәрсәсе дә калмаячак. Чөнки ахирәткә алар бер нәрсә белән китә алмаячаклар. Хәтта әгәр аларның шушы байлыклары аларның балаларына калса, альхамдулилла. Күп очракта хәтта ул аларның балаларына калмый. Я инде калса да аларның балалары шушы байлык өчен сугыша, сугыша башлыйлар. Бүгенге көндә субхана кешеләр ниндер кыек, череп беткән, әнисеннән, әтисеннән калган ниндер кыек, череп беткән, авышып беткән кап-кара ниндер йорт өчен э, туганнар бер-берсе белән сөйләшмиләр. Инде бер, бер бәясе булмаган йорт өчен бер-берсеннән талаша башлар, шушы йортны үзенә алыр өчен. Бу ниндидер бер кыек йорт, йорт турында бара. Ә инде кеше әгәр дә байлык калдыра икән, бер-берсен үтерәләр. Бер-берсен үтерәләр. Шуңа күрә бу чынлыкта чын мирас алучы кем ул? Кем чын мирас алучы? Җәннәттә. Җәннәткә эләгеп, шушы э, җәһәннәм әһелләренең калган йортларын Аллаһ субхана, ягъни кеше җәннәткә эләкте, аңа йорт бирелде, аңа хатыннары, балалары, йорты һәм шунда аңа әйтәчәкләр, әнә теге Аллаһка ышанмаучының әнә теге йорты сиңа. Сиңа, синеке ул булды, сиңа мирас булып калды. Аңладыгызмы? Шуңа күрә э, иң иң чын мирас алучылар кемнәр? Җәннәт әһелләре. Җәннәт әһелләре. Аллаһу алям.